Рим Хасанов ижад еткен мәңгілік мәхәббәт жыры біздің ғазиз әти-әниләребезгә багышланган. Әйе, алар безнең өчен иң кадерле кешеләр. Аларның изге дугалары безне соклап йөртә. Әлеге җырдагы сүзләр меңнәр күңеленнән чыккан кайтаваз кебек. Исән чакта алар янына ешрак кайтырга кирәк дигән якты омтылыш салынган бу искиткеч мәгънәле матур җырга. Мәңгелек мәхәббәт, әнинең күзләре, юлларга әйтелгән әтинең сүзләре, шунысы үкенеч, соңгына аңлыйбыз күзләрнең сафлыгын, сүзләрнең аклыгын, сүзләрнең сафлыгын. Булмый язмыш, ул сулы киртәле, тормыш күперләрен үтәсе бар әле. Тормыш юлларымда, янымда үзләре, әтинең сүзләре, әнинең күзләре, сүзләре, тормыш юлларымда, янымда үзләре, әтинең сүзләре, әнинең күзләре, әтинең сүзләре. Ташласа үземне язмышлар, картайтып ашыгып үтсә дә яз кышлар, һәр вакыт хәтердә саклармын үзләре.